Каккан бозауларны төшереп җибәрделәр. Каткан гына түгел, безнең сыерларны да. Моңа әле андый күргән юк иде. Гаилә бигрәк актив булды халык. Карап йөргән вакытта да инде берән-сәрән сораштырды. Үлем бар дип әйтергә кирәк. Аны яшереп булмый. Шуның нәтиҗәсендә инде безнең отчет алган вакытта ит җитештерү буенча күрсәткеч түбән булды бит инде. Дилүс Илфатович, чыгып аңлатып кит әле, пожалуйста. Узган ел белән шушы ай нәтиҗәләренә караганда ит үсеше ким булу сәбәпле безнең урыннар бирелми дип таптык инде комиссия тарафыннан. Һәм инде Дәниф Хәзрәевич Башак, Чишмә, Әнә хуҗалыклары ит узган ел белән караганда ким булу сәбәпле урыннар бирелми. Хат бездә кала. Бик тиз эшләгәндә эшләп була, бер генә компьютерда үзегездән торганны таләпчән итеп вакытында эшләсәгез иде. Эшне үзегездән торганын вакытында эшләсәгез иде. Рәхмәт. Сау алу бу әйберләр буенча безнең бераз салмаклану, артка китү сизелә. Аңа игътибарны биреп, җиткереп бетерсәк иде инде.